Шимбә, 26 октябрь 1985 ел. Йөреп киләбезме, әфәнде? Дженнифер, сине күрергә шатмын. Кая сиңа карыйм әле? Марти, әйтерсең син мине бер атна күрмәдең. Шулай шул. Син тәртиптәме? Барысы да тәртиптәме? Әйе. Барысы да шәп. Марти, син минем белән барырга тиеш. Кая? Кире киләчәккә. Көт әле, нишлисең, док? Миңа ягулык кирәк. Әйдәгез, тизрәк, машинага утырыгыз. Юк, мин яңа гына кайттым. Монда Дженнифер, без яңа джипта йөреп киләсе идек. Аны да ал. Бу аңа да кагыла. Көт әле, син нәрсә турында? Киләчәктә безнең белән ни була? Без нәрсә юләрләндекме? Юк, Марти, сезнең белән барысы да тәртиптә. Бу сезнең балалар белән берәр нәрсә эшләргә кирәк. Эй, док, артка бир. 88-га кадәр тизләнү өчен юл җитми. Юллар? Без барган җирдә юллар инде кирәкми. Эй, Марти, кара, Марти, менә минем машиналарга кирәк яраклар кибетенең фирмалы шырпылары. Ушучы Делориан? Бу нинди саташу булды? Кире киләчәккә. Икенче өлеш.